Біздің уже нешенче көн су юк. Менә шулай жылытабыз инде суларны. Казанның Бастани урамындагы йортта яшәүче Илсур Әхмәтшин өченче көн суны чиләктә җылыта. Кайнар суны өзеп торулары турында игълан булмады ди ул. Бездә монда күп кеше яши. Ничек кенә җылытып бетергән суны белмим, җылынырга да кирәк. Савыт саваларында җыурга кирәк. Общий кухня инде безнең. Субъектның халкым, перчатка белән җуам инде, теге куллар эшемәсен ди. Айгөл Әхмәтшинны быел җәйгә суны өченче тапкыр туктаттылар ди. Август башында гына турбаларда коммуналь авария килеп чыккан була. Монысында нәрсә икәнен белмиләр. 3 мәртәбә инде менә бу 3нче мәртәбә туктады. Ну, әле периодически теге 1 көнгә, 2 көнгә шулай тоже сүндерәләр. То ремонт берсе ясый, то там авария, то монда авария. Бик кыен инде, уңайсыз, кемнеңдер балалары бар, кичкенә жуынырга да кирәк бит, эштән соң да инде эсселәр торды. Шуңа охшаш хәлдә Кулахмәтов урамындагы йортта яшәүче 2000дән артык кеше калган. Бу исә Киров районы. Бу җәй ишендә генә кайнар суны инде 4нче тапкыр өзеп торулары диләр. Безгә мондый хәбәрләр атна буе Казанның Яңа Савин, Киров, Мәскәү авиатөзелеш районнарыннан килә. Кемдер игълан итмичә өздиләр, кемдер кисәк су бетте ди. 22сеннән туктатабыз дигән йортлар бар, әмма аларда су атна башыннан юк. Без бу хәлгә аңлатма бирүләрен сорап Казан мэриясенә һәм Казан җылылык шелтәрләре оешмасына мөрәҗәгать иттек. Башкарма комитет сорауга җавап бирмәде. Татэнерго шәһәр буенча 1190 йортта су булмавын раслады. Бу 300 меңнән артык кеше дигән сүз, ягъни шәһәрнең 4тән 1. Тепловые сети проводят плановые операции. Җылылыкны кинәт биргәч торбаларның эссе суга чыдыйлармы юкмы икәнен тикшерәбез. Бу сезон алдыннан соңгы сынау. Алар капиталь төзекләндерү эшләреннән соң үткәрелә. Бу вакытта кайнар суны туктатып торырга мәҗбүрбез. Казан халкы хәлгә керер дип өметләнәбез. Ләкин шәһәр халкы моның белән килешми. Быел июнь-июль айларында суны ким дигәндә 2 атнага туктатып тордылар инде ди алар. Августагысы нәрсә белән бәйле? Неделю назад примерно воду у нас отключали. Bir атнәлек кайнар суны 3-4 көнгә туктатканнар инде. Аннан соң тагын 2-3 көн булмый торды. Хәзер менә кабат сусыз калдык. Без бу сорауны җылылык шелтәрләре оешмасы җитәкчесенә дә бирдек. Әмма ул суны гадәттә шушы вакытта туктатып торабыз дип белдерде. 3-5 сентябрьдә чират Идел буе Совет Вахитов районына җитәчәк. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.